Кара төсе нишләптер куркыта, күңелләрдә шикләр уята. Ялгыш кына кара төсле песи юлны кисеп чыкса, уйлата. Кара болыт күкне каплаганда, күк күкрәп яшен яшнәсә, я булмаса кара диңгезләре ярларына сыеп җитмәсә. Кайгыны да кара төстә диләр, төннәре дә айсыз карала. Кара карга баш очында ялгыш карылдаса кәеф югала. Кара күзләр әсир итә диләр, каргышы да шушы ук төстә. Әллә инде ошбу каралыгы каргалганмы икән дим өстә. Кара урман, кара мәрмәр ташы, кара төз дип борын чөябез. Бик күбебез ялтыраган акны аеруча икән сөябез. Караңгылык ләкин күңелләрдә, ике йөзле адәм эчендә. Кара төстән арынырга тапмас шундыйлары һичбер көчендә. Актан гына тормас дөньялары, изгелеген күңелең бизәсен. Ни язганны синең башларыңа, барыбер дә үзең биләрсең.